Казандагы беренче маршрут буенча җәмәгать автобусы гадәттәгечә елга портыннан юлга кузгалды. Бәйрәмчә бизәлгән транспортның юнәлеше шул ук калса да, бурычы көн дәвамында пассажирларны татар әдәбиятына якынайту. Бу проект турында берничә ел дип әйтсәк тә уйлап йөрдек. Бу проект кирәклеге турында инде без Язучылар союзы белән дә аралашкан вакытта, АТП җитәкчелеге белән дә аралашкан арада шушы проект турында күп кенә сөйләштек, күп кенә әзерләндек, шактый гына бик зур әзерлекле эшләр алып бардык. Һәм инде менә ниһаять бүген маршрутка чыгабыз. Инде менә безнең фикеребезчә, халык бу проектны матур итеп кабул итәр һәм киләчәктә дә бу проект дәвам итәр дигән өметтә калабыз. Әдәби автобусның беренче кунагы Татарстан Язучылар берлеге рәисе Иркаил Зәйдулла пассажирлар белән аралашып, аларга үзенең иң матур шигырьләрен яңгыратты. Беренче ел эчендә китаптан читләшү башланды, бизү. Шуңа күрә менә бу әдәби автобусын җибәрү Казан буйлап. Ул инде минемчә ниндидер бер яңалык. Әдәбиятка мөнәсәбәтне күпмедер үзгәртеп булмасмы дигән өмет белән, китапка яңадан мәхәббәтне уятып булмасмы дигән өмет белән. Шуңа күрә карыйк нәтиҗәсен. Автобус ишекләре ачылуга халыкта бераз гаҗәпләнү булса да, бу караш тиз арада елмаю белән алмашынды. Шада, конечно. Бик молодежька бик кирәк бер ул. Потому что сейчас бик эс укыйлар. Бик шаты, бик күңелле. Халыкның үзе белән халык йөргән җирдә булу. Инде автобусларда иң гади халкыбыз, иң гади укучыларыбыз. Шуңа күрә менә иң гади укучыларыбызга якынаю итеп кабул итәм. Күренекле шагыйрьләрнең әдәби әсәрләрен тыңлау мөмкинлеге белән бер рәттән әдәби автобуста сәүдә мәйданчыгы да оештырылган иде. Менә Элигенә Нәбирә Гыймаддинованың китабын алдым. Аның иҗатын бик яратам. Менә соңгысында да әле Казан утларында кайсыдыр журналда менә Элигенә укыдым, бер әсәрен укыдым. Аны бик яратам. Шуңа күрә сатып алдым. Әдәби автобуска утырып эшкә бару һәркемнең кәефен күтәреп, һәркемнең күңеленә хуш килде. Азилә Батырханова, Таһир Хәсәнов, Татарстан яңалыклары.